Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, ассалату вассаламу аля расулиллаһи Мухаммадин ва аля алихи ва сахби әҗмәин. Аллаһ Субхану Тәгалә безне милләтләр һәм кабиләләр, халыклар буларак яраткан. Ир, хатын буларак яраткан. Аллаһ Субхану Тәгалә барысын да, бөтен мәхлукатларны төрле-төрле рәвештә яратып, төрле-төрле кыяфәттә яраткан. Кемнедер матур, кемнедер ямьсез, кемнедер көчле, кемнедер зәгыйфь, кемнедер акыллы, кемнедер акылы бәлки башкачарак, бәлки белемсез яраткан. Төрлесе төрлечә. Хатын-кызны да, ир-атны да, төрле кабиләләрне дә, төрле халыкларны да, бөтенесен дә бер күрә Аллаһ Субхана Тәгалә. Чөнки иң хәерлегез минем каршымда тәкъва булганнарыгыз, ди. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә мөрәҗәгать итә. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһән-нас, инна халакнакум мин зәкәрин вәл унса. Әй кешеләр, белеп торыгыз, без сезне ирләр һәм хатыннар буларак яраттык. Вә җәгалнәкүм шугубан вә кабаил литәгарафу. Төрле халыклар буларак, төрле кабиләләр буларак яраттык. Бер-берегезне танып, тагын да сезнең мәдәниятларыгыз, мәгърифәтләрегез артсын өчен, Аллаһ Тәгаләне тагын да ныграк таныр өчен шушылай эшләдек, ди. Ләкин белеп торыгыз, ди Аллаһ Субхана Тәгалә, иннә әкрамакум гыйндаллаһи әткакум. Иң хәерле, иң күркәмнәрегез Аллаһ Тәгалә каршында тәкъвалыкта өстен булганнарыгыз, ди. Инналлаһа галимун хәбирун. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне белеп һәм хәбәрдар булып торучы. Бөтен нәрсәне белә, хәбәрдар. Бүгенге көндә һәрбер кеше үзен бер милләткә карата баглап куйган. Чөнки әти-әнисе шул милләттән. Кайберләре шул милләт белән горурлана, артыклык белән горурланып, минем милләтем өстен ди. Юк, ди Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, сез бөтенегез дә бер тигез ди. Кайберләре ояла милләтен әйтергә. Мин шул милләттән оялам ди. Кайберләре инде үзен башка төрле милләтләргә баглап куярга ашкына. Хәтта инде бу дөньядан үтеп киткән төрле-төрле бабаларыбызның элеккеге исемнәре белән ашкынып йөрергә атлыга, ашкына. Әлбәттә, без борынгы төрки халыкларының болгар кабиләләреннән. Әлбәттә, без болгар төркиләре. Угырлар, ягъни угур дигән, 30 угур, 10 угур, шундый нәселләрдән. Ләкин алар да шул ук бер үк төрки халыклардан булган болгар төркиләре дип аталган. Аннан соң инде, әлбәттә, еллар, гасырлар үткәч, без бүгенге көндә татарлар дип билгеләнгәнбез. Шушы Казан төркиләре дип тә әйтәләр безгә, шул ук вакытта Русиядәге татар төркиләре дип тә әйтәләр. Әлбәттә, без аны кабул итәбез. Бүгенге көндә үзеңне кем иттереп кабул итәргә? Оялма. Бер вакытта да оялма. Әтиең, әниең синең үзен татар дип, төрки халыкларда, төрки борынгы болгарларның дәвамчылары дип йөргән икән, оялмаска кирәк. Нишләп? Исламга килгәч, кайберләр әйтәләр, исламда интернационал ди. Исламда бөтенесе бер тигез. Әлбәттә, бер тигез. Әле укыган аятта «Ваҗагалнакум шугубан ва кабаил» ди. Аллаһ Субхану тәгалә әйтә, «Литагарафу» без бөтенегезне төрле-төрле халыклар, төрле-төрле милләтләр буларак яраттык, кабиләләр буларак яраттык ди. Ни өчен? Бер-берегезне таныр өчен. Бер-берегезне белер өчен. Бер-берегезне таныдыгыз ич, ул вакытта ман гарафа нәфсәһу гарафа раббаһу. Аллаһ Субхану тәгаләнең шушы үзенең махлукатлары үзләрен таныдылар исә, Аллаһ Тәгаләне таныдылар булып чыга. Оялмаска кирәк. Үзебезнең бүгенге көнгә кадәр килеп җиткәнбез икән, әлбәттә, без иң беренче белеп торабыз, безнең асылыбыз төркиләр. Борынгы болгар халкының дәвамчылары, шанлы халык. Казан бабаларыбызның, горурланырлык дәрәҗәдәге Казан бабаларыбызның дәвамчылары. Шул ук вакытта динен күз нуры кебек саклап калган, әнә бүгенге көндә без татар халкы дип аталган милләтнең бер балалары, горурланырга кирәк. Әлхәмдүлилләһ, шушы милләтебез саклап калды динне. Чөнки гореф-гадәтләр милләтебезнең дин белән дингә таянган, дингә нигезләнгән. Һәм шул ук вакытта динебез дә саклап калды милләтебезне. Һәрбер милләтне дин саклый. Гарәпләрнең милләтен дин саклаган. Төрекләрнең милләтен дин саклаган, татарларның милләтен дин саклаган, үзбәкләрнең дин, милләтен дин саклаган. Башкасының да Башка халыкларның да милләтләрен дин саклап калды. Шул ук вакытта ул дин халыкның үзәгенә үтеп кергән һәм үзәгендә, калебендә саклана торган шул кадәр күз нуры кебек саклап килә торган Аллаһ Субхана Тәгаләнең бер безгә бирелгән бер бүләге. Ул кешеләргә, үзләренең милләтләрен бер ниндидер милләткә багларга оялган кешеләргә әйтәсе килә, оялмагыз. Аллаһ Субхана Тәгалә сезгә тәүфик, һидаят бирсен. Әти-әнисен, милләтен, үзенең халкын яратмаган кеше, ул динен дә яратмаган булып санала. Минем бернинди милләткә кагылышым юк. Мин мөселман. Әлбәттә, без мөселман. Без мөселман, Пәйгамбәрбез саллаллаһу өммәтеннән. Ләкин бүгенге көндәге татар халкы дип аталган татар милләтеннән горурланырга кирәк. Кабатлап әйтәм, әлбәттә, төрки халыкларның олы бер болгар төркиләреннән булган кабиләнең Казан бабаларыбызның дәвамчылары бүгенге көндә Аллаһ Субхана Тәгалә шулай безне үзебезне туплаган, әнә ничек тупландык. 30-35 ел эчендә, Аллаһка шөкер, балаларыбызны дин буенча, шәригать буенча, Аллаһ Тәгаләнең кушканы буенча тәрбияләргә мөмкинлегебез бар. Әгәр дә халык милләтен саклап, шул милләте белән горурланмаган булса, әгәр дә беткән булсак, нигезсез калган булсак, тарихыбыздан ваз кичкән булсак, без шушы көнне күрә алыр идекме? Әлбәттә, күрә алмас идек. Аллаһ Субхана Тәгалә ахырына кадәр, ахыр сулышыбызга кадәр иманнан, исламнан аерылыр, аерылу афәтләрен күрсәтмәсен. Иманлы, исламлы булып калырга насыйп итсен. Шулай ук милләтебездән аерылырга насыйп итмәсен. Ватаныбыз, халкыбыз өчен, милләтебез өчен тырышлык куерга, тырышырга, иҗтиһад кылырга, Аллаһ Субхана Тәгаләнең ризалыгы өчен шушы җәмгыятебезгә олы бер эшләр, олы бер үзебез киткәннән соң, бу дөньядан күчеп киткәннән соң да безне искә, хәерлесе белән искә алып дога кылырлык дәрәҗәдәге бер эзләребез калуын насыйп итсен Раббым, һәрберебезгә дә насыйп итсен. Аллаһумма Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу.